жыры халыкара фестивалі юбилейінің екінші бөлігінде сізні Қайнар сәлемні Мин туғандар телеканалының сыр деп қоя тапшырының авторы Хамалы барышсырысы Хайрулина достарым. Әйе, дұрыс аңладығыз. Түгіл бір атнадан вағда еткен шәмейіне сізге тапшырымның екінші бөлігін тәқдим етем. Біз бүгін Татар жыры фестивалінің 25 яшық юбилейында сізге ең матур эксклюзив кадрларны хаминде дәрежелі масштаблы проектның ең матур мезгіллерін көрсетірге кіріштік. Рахмет біздің біле болғаныңыз үшін Туғандар телеканалы. Siz motor şuna göre... Rahmet indi. Size kıyım mı? Mena kıyın. Benim Allah'a şükür buyum var. Motorluğum bulmasa da buyum var. Ди Шакур дуслар үзен шулай мактап басып тора әле. Татар жыры фестивалендә үзенең тәүге беренче тапкыр булдымы әле чираттагы алтын барсының һәм дипломын яулады ул бүген. Без сине котлыйбыз, Шакур. Рәхмәт olsun, бик зур рәхмәт оештыручыларга. Гомумән алганда бөтен килгән һәрбер кешегә, һәм инде бу оештыручыларга дигәндә бу чыннан да шактый зур эш, бу колоссаль эш. Шуңа күрә аларга фәрин диясе килә һәм баш иясе килә. Һәм инде шулай ук әйтәләр бит, кеше ниндидер нәрсәләр яулаганнан соң ниндидер сүз әйтергә тиеш. Минем гомумән алганда татар халкына дәшәсем килә. Айларда гына яшәсәгез дә, хәтерләп калыгыз сез татар икәнлегегезне, телне онытмагыз, балаларга ул телне өйрәтегез һәм тапшырыгыз. Һәм инде безнең горурланыр өчен сәбәпләр шактый күп. Без татарлар һәм әлбәттә без гел алда. Субханалла, машалла дип кенә әйтәс килә бу кеше сүзләрне йомгаклап. Шакур, менә бүген җырлаган мәле күңелеңнең менә әле түрләрендә иң якын җылы урынны яулаган үзеңнең рэп такмакларың дип әйтергә ярамый инде, рэп җырыңны бүләк итә аласыңмы син? Бер генә куплет булса да. Эштән кайтам өйгә, атнасына 5 көн рәттән төнге 3-тә ятам йокларга һәм уяна алмыйм иртән. Ага кичләр, машинага тула төтен, бүген кичә иртәгә һәрбер көн. Син сөйләгәндә байдым. Музыкасыз гомумән алганда кыенрак, еш кына сорыйлар интервью алганда яки шундый ниләрдә җырлап күрсәтә, тик музыкасыз бу җыр түгел, бу бары тик теге ниндидер ритмлы шигырьләр генә. Рәхмәт, Шакур, әйдә бәйрәм белән котлыйк әле. Татар җыры бәйрәмең белән сине. Рәхмәт, һәм инде әлбәттә тагын кызларны котлыйсым килә, безнең әбиләрне, әниләрне, апаларны, кызларыбызны, балаларыбызны барысында барлык гүзәл затларыбызны халыкара 8 март бәйрәме белән гел безне шатландырып, җаннарыбызга җылы биреп, өйгә кайтасы гел килеп торсын. Өйгә кайтырга һәрвакыт теләк булсын. Әлбәттә, шулай. Рәхмәт һәм котлыйбыз тамыр тапкыр. Барс медиа компаниясы безгә шундый җаваплы эш тапшырды. Алтын барс сыны һәм 25-нче халыкара татар җыры эстрада фестивале дипломы үзе синең артыңнан Уфага килеп җитте. Рәхим ит тапшырырга. Рәхмәт Казан, рәхмәт татар җыры. Уфадан Казанга Кайнар сәлам. Рәхмәт. Рафис Калимуллин татар җыры сәхнәсен әле үзенчәлек энергетикасы белән уята. Дәррәү матур итеп энергетикасын бүләк итә. Дуслар, минем дә бии генә сөйлисе килә. Әйе, чынлап та Илһам Шакиров концертлар залының энергетикасы дуслар үзенә бер монда инде әлбәттә масштаб, монда шундый рәхәтлек, монда шундый киңлек һәм бөеклек.
Рафис Калимуллин шундай дәртле итеп әле чыгышын бүләк итте. Хәтта син җырлаганда мин дә беләсең шундай стендап яздыр. Күрдем, шындап. Уңга таба борылып карадым, и утта шундый матур итеп бийдең. Шынында. Менә шушындый күренешләр гомумән чыгыш ясаганда камашаламыймы? Ярактан да таныдым. Рәхмәт, мин Рафис Калимуллин таныган. Башкортстанда гына мин әйтәм күрәйдем, Карали Татарстанга килеп, ничек матур итеп биеп тора. Миңа приятно булды. Син татар җыры сәхнәсендә чыгыш ясаганда Роза Хайруллина стендап яздырган күреп, Әйе, Розаның биегәнен күрдем. ничек аны бер юлы җырлап та була, күреп тә була, анализлар ясап. Инде алай теге артык йолдызланырга кирәкми, ул бит инде күренә бит инде сәхнәдән барыбер. Теге син гомумән шушы залда утыручы 2000 тамашачы. 5000 дип бүген Рафис. 5000 мени? Миңа 5000 диләр дөрес булса. Тамашачы как будто менә теге бер 100 кеше кебек кенә күренә. Шунда бөтенесен теге күзәтеп, карыйсың бәлки танышлар бардыр дип теге ут яктыртып алгач, мин сине күреп алдым, мин әйтәм, шундый приятно минем җырга бийде. Костюм, килешле, һәрвакыт үзеңә генә хас харизматика. Гомумән Рафис Калимуллин өчен татар җыры аның тормышында, иҗатында нинди урын алып тора? Зур роль уйный, чөнки ул безнең эшебезнең нәтиҗәсе дип атыйм мин аны. Монда бит инде син ничек кенә теләсәң дә, теге үзең теләгең менән генә килеп булмый. Эшеңнең нәтиҗәсе кирәк. Иң матур җырлар монда була, чөнки хәзерге вакытта гомумән җырлар бик күп бит инде. Хәзер миллионлаган җыр. Дөресен әйткәндә, тыңлап кына бетер, элекке вакытта кебек теге дефицит түгел. Шуның өчен шулар арасыннан сайлап безне бит инде чакыралар шушы проектка. Чөнки аның тамашачылар да иң текә тамашачылар татар җырында. Шуңа күрә минем монда эләгүем ул шушы проектка, бу татар җырына эләгүем минем өчен ул иҗатымда зур роль уйный. Аллага шөкер, татар җыры булып торсын инде. Ул безнең өчен ул бренд. Татар җыры бит инде ул ничек кенә әйтсәк тә, ул ничә еллар буена килгән традиция. Менә тамашачы шушы татар җырына ул теге өйрәнгәнчә килә инде ул. Ул күнгән, ул белә монда иң матур җырлар, ул белә монда иң матур сәхнә һәм инде әзерләнү. Шуның өчен мин татар җырын номер 1 дип атыйм. Һәм инде сер итеп кенә әйтеп үтәргә кирәк, син әйттең бит, иң текә сәхнә, иң текә оештыру дәрәҗәсе дип әйме. Һәм иң кыйммәтле билет бәяләре булуына карамастан татар җырына әйе, зал шундук тула, алдан билетларны алып бетәр. Хәтта мин шундый сүзләр ишеткәнем бар оештыручылардан. Составны карамыйчы да, шушы бренд булганлыгы аркасында татар җырына алдан билетларны алып бетерәләр дип. Менә бу үсеш. Тамашачы бит инде ул ышана. Оештыручыларга ышана. Ул белә, татар җырында кызыклы, әйбәт, бруталь һәм төрле номерлар булачак икән, ул белә, ул ышана. Шуның өчен ышанып билетын ала. Составны инде ул концерт вакытында күрә инде сен әйткәндә. Син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр. Чулпан Юсупова Татарстанның атказанган артисты, үзенең чыгышын батыр итеп, һәрвакытта кыю итеп, матур итеп бүләк итте Татар җыры фестивалендә. Үзең канәгатьме, Чулпан, ничек кәефләр? Әйе, Аллага шөкер. Кичә авыртып торадырым, бик тырышып лешиттек бүген тавышны. Аллага шөкер, исән-сау матур җырлап чыктым, шуңа сөенәм. Рәхәт шундый. Эйфория. Беренче тапкыр татар җырында катнашкан көнеңне бүген син. Бүген мин беренче тапкыр татар җырында катнашам. Менә хәзер дә сөйләп торам әле, 25 ел күзәтеп бардым, 24 ел була инде. Һәр менә кичкенә вакытта телевизор алдында басып, шундый өметләнеп, хыялланып карадым. Мин монда ләгермен дип уйламаган идем. Һәм мин бүген бик бәхетле, тагын бер хыялларның берсе чынга ашты. Аллага шөкер. Инде юбилей кичәсендә бит әле, чираттагы гына да түгел, юбилей кичәсендә. Чулпан, мин беләм, синең тавышың бик кеше, бик матур әйме, һәм син бер кашан дулкынланмыйсың, бер концерт алдыннан да. Һәм менә әле дә син тамашачылар каршысында миңа калса үзеңнең репертуарыңнан иң яраткан җырларыңның бер күпетен җырлап китерсең дулкынланмыйча гына дип уйлап торам, мин ышанып торам. Әлбәттә җырлыйм. Гел язлардан гына тормый язмыш, көзге җилләр кайчак исәләр, яшьлек үтүенә ышанмамын, син дөньяда яши дисәләр, син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр, сез дөньяда яши, сез дөньяда яши, сез дөньяда яши дисәләр. Татар җырын Әлфия Папзалова,
һәм Дүнәпа Тимергалиева һәм Хәния ападан башка күз алдына да китереп булмый. Алар минем өчен эталон, алар минем өчен үрнәк. Шулардан үрнәк алып үстем, шуңа күрә Хәния апаның җырын җырладым бүген. Бик зур рәхмәт Чулпан. Шул хәтлек менә кул чабалардыр телевизор артында утырган безнең тамашачылар өчен ки бу искиткеч булды, искиткеч шәп булды, рәхәт булды һәм чынлап та син безне шушы безнең син шутлап киткән артистларыбызның репертуарларына алар яшәгән мизгилләргә әйләнеп кайтырга мәҗбүр иттең. Чулпан Юсупова булды дуслар, сезнең каршыгызда татар җыры бәйрәмең белән. Taşları yarsın, tuktadan dime. Yıllar ağışın, jille vurula. Davallar tınan, üzgertip bulmuş. Kişi yazmış. Татар җыры фестиваленең алыштыргысыз иң оста сәләтле алып баручылары. Айрат Ильясов, Гөлназ Сафарова, Рамил Шарафиев. Чынлап та татар җыры дигәч, менә безнең теге артистларыбыздан да өстенрәк сезнең йөзләр минем күз алдына килә. Мин үзем татар җырын теге яшь чактан карый башлаганнан бирле ул менә сез. Яшь чактан. Әйе, яшь типте әйтеп булмый бит. Ну, бездә бит урта буынга кирип барабыз бит инде Айрат, әкренләп кенә. Рамилнең алып баруына бит инде уже 5-4 ел була. 4 ел, конечно, яшь чакта. Әйе, юбилей тантанасы менә нинди хисләр гомумән хөкем сөрә сезнең йөрәкләрдә, күңелләрдә бүген? Әйдә, мин беренче басып торам, шуңа күрә үземнең фикеремне әйтәм. Беләсезме, ниндидер дулкынлану хисе, теге 25 тапкыр күбрәк дип әйтим. Гади концертларга караганда, менә 25 тапкыр күбрәк. Ничек тә үзебезне тотабыз, ничек тә эшләргә тырышабыз, чөнки залда төрле кеше бар, барыбер үзегез беләсез. Сизелә. Сизелә, төрле кеше бар. Кемдер яратып килгән, кемдер нәрсә кигәннәр микән, нәрсә эшләрләр микән дип кигән кешеләр дә бар. Менә шул матур инде. Менә Гөлназ менә монда ялтыравыкны киеп чыкмаган булса, безгә күз тиеп бетер күктән. Шуңа күрә Гөлназны яныбызда йөртәбез. Мин дөрес аңлыймы, бу бинада беренче тапкыр, икенче тапкыр. 5000 тама. Бик күп тапкырлар Күп тапкыр инде. Әйе. Халык өйрәнеп беткән инде монда табу бик авыр, бу бинаны ярый. Әйе. Беләсең, нәрсә әйтә алам, нәрсә әйтәсем килә. Менә без 8 март бәйрәм көнне уза татар җыры, ә без барыбер дә күнеккән аны яңа ел алдыннан үткәрергә. Башкача мөхит. Ул башкача мөхит, ул башкача хис тойгылар. Шуңа күрә менә бу яктан бу кәефне дип әйтик, тамашачыга бирү һәм тамашачыдан әлеге энергияне алу әзрәк авыррак булды дип саныйм быел. Ләкин һәм шулай ук тагын бер момент сценарий бит язылган иде. Кыш белән бәйле рәвештә мин сценарист буларак әйтә алам. Монда үзгәртергә туры килде бик күп әйберләрне. Ләкин мөһим моментны, төп эштәлекне, төп теманы һәм идеяны без әлбәттә сакларга тырыштык. Һәм бу идея халыкка барып җитсен дип ышанасыбыз килә, барып җиткәндер дип. Чөнки беренче бүлектә син үзең карадың микән, юк микән фестивальне. Анда классикага тартымрак иде. Без Илһам Шакировны искә алып, шулай ук сөйләп, бөек җиңүнең 80 еллыгы турында сөйләп, Муса Җәлилне искә алып, менә шундый рәвештә төзергә тырыштык сценарийны. Димәк, Гөлназ Сафарова бүген шулай ук сценарий авторы да, бүгенге проектның әйме алып баручы гына түгел. Бүген генә түгел, һәр ел. Һәр ел. Идеяларын әйт, кемнәрнеке икән, кайсы кешеләрнеке, шуларны да әйт инде. Без беләсез, менә шунысын әйтергә кирәк, без алып баручыларга түгел, без әле идеяләрне тәкъдим итүчеләр дә Айрат Ильясов, Рамил Шарафиев, мин әле Алмаз бар безнең командада тагын, әйме. Без бергә утырабыз, идеялар уйлап чыгарабыз, чөнки бүтән бер идеядан башлана. Утырабыз дип шалтыратабыз инде әллә нигә бер. Сценарий язабыз, аннан чыгып инде шуны халыкка җиткерәбез. Рамил, синең өлешең нинди бу проектта әле алып барудан башка менә Айрат белән Гөлназ сөйләп киттеләр. Менә шул әйтеп киткәнебезчә сценарийда бер өлеш кертәбез инде. Безнең сценарийның аның шундый бер үзенчәлеге бар. Ел буе ниндидер концертларда халыкка үткән берәр матур подводка булса, без аны истә калдырабыз да, шуны инде әлеге татар җырына яраклаштырып, менә Гөлназ аны шундый оста итеп эшли. Һәрбер ел фасылдан туры китереп, ситуациягә туры китереп, җырчыга туры китереп, һәм мине күргәнегезчә халыкның реакциясе аңа бик яхшы кирип китә. Менә безнең шундый һәм шулай инде аннан тыш әле менә барлык оештыручылар арасында безнең бар шундый үзенә күрә бер кичкенә генә тиешле эшләребез шулай бит. Аны инде кеше күреп тә үтермәскә мөмкин. Без аны атыбыз сәхнә арты эшләре дип инде шундый. Булай инде без алып баручылар буларак чыгыш ясыйбыз. Безгә шуның хәтле рәхәт. Шушы татар җырына алып баручылар списогын чыгаргач, без үзебезне күрәбез дә һәм Аллага шөкер дип шушы оештыручыларыбыз, безнең җитәкчелебез каршыбызда ничектер бер җаваплык хиссе тотып алабыз үзебездә. Һәм ул дөрестән дә горурлык безнең өчен шушындый халыкара фестивальдә алып баручы булып эшләү, аеруча минем кебек менә яшь алып баручыларга.
Альберт Валиуллин үзенең чыгышын яңа гына тәмамлады. Татар җыры фестиваленең юбилей тамашасында. Альберт, беренчедән хәерле кичләр һәм сезне котлыйбыз без тәүге алтын барс статуэткагыз белән. Хәерле кич, бик зур рәхмәт. Бу инде дөрестән дә миңа инде икенче ел рәттән мондый бәхет эләгә. Шуңа күрә минем иштәге булган тулган хисләремне инде камерага да сезгә дә берничек тә тапшыра алмыйм. В шоке дип әйтсәк дөресрәк булыр. Сез бик шат, бик канәгать һәм инде киләсе елга да тагы да шушында катнашырга теләк бармы гомумән? Менә шундый теләк уянамы чыгыштан соң? Дөрестән дә инде шундый матур күркәм чараларда инде безгә катнашырга ул үзенә күрә бер дәрәҗә, ул инде ел дәврендә, ел дәвамында дөрестән дә тамашачы белән сайланган менә бу бүләкләр инде барлык минем иҗатымны яраткан һәр вакытта әйтәм мин. Иҗатымны яраткан тамашачыларыма бик зур рәхмәт сүзләрен белдерәсем килә. Алдагы тормышта да инде тагы да моңлы матур җырларым белән сөендерергә насыйп булсын. Әйе, артык хәрәкәтләр ясамыйча, үзенә генә шундый хас булган репертуар сайлап, концертларын матур итеп гөрләтеп куя безнең Альберт. Уфада көтәргәме әле сезне, Альберт? Кашан була концертыгыз Уфада? Алла бирсә, Алла теләсә, инде 26 ноябрь без Уфага Яшьләр сараена киләбез. Үземнең сольный концертым белән сезне дә көтеп калам. Килегез, Алла бирсә, Алла теләсә, бергә менә шулай матур иттереп күңел ачарбыз. Һәм сер итеп кенә тапшыруда барачак, репортажны эшләячәк, шулай бит, Альберт? Әлбәттә. Сигездә калдырыгыз. Уйлап бирде сандык ачып, уйлап бирде сандык ачып, уйлап бирде сандык ачып, сандык ачтан җилизде. Башкортстанның атказанган артисты Гөлназ Асаева өзенең бик шундый дәртле җыры белән Илһам Шакиров исемендәге залны яңгырата дөррәү китерә дуслар, чөнки Гөлназның үзенең ялкынлы яшьлек, матурлык, энергетикасы һәм көчле моң. Ул инде сүз белән генә әйтеп бетергесез, моны ишетергә, моны күрергә кирәк дуслар. Гөлназ Асаева Башкортстанның атказанган артисты, янәшәмдә басып тора. Гөлназ шундый чыгыш ясады, менә син үзеңнең матурлыгың, шибәрлегең белән балкып торуың белән, ул тавышың, ул җырың белән менә теге әйтәр бит вибрациялар тагы да күтәрелеп китте залдагы мөхит. Шуңа күрә шундый булганың өчен беренчедән рәхмәт сиңа, Гөлназ. Рәхмәт бик зур. Һәм инде беләбез, бу безнең Уфа шәһәрендә татар җыры булган бит. Декабрь аенда, әле 8 мартта Казанда. Әле синең алып барышлары мөнәсәбәтләр яхшырдымы синең, Гөлназ? Син бит нидер үпкәләр дә белдерткән, нидер үзең канәгатьсезлек хисләреңне дә Уфадагы татар җыры концертыннан соң белдерткән. Ни өчен килеп чыкты шушы бу килешмәү, шәндек дип әйтим инде? Беләсезме, мин шундый кеше, мин менә моментында кабынып китәм дә, аннан шул ук моментында онытырга мөмкинмен. Менә бүген дә Айрат Ильясов белән бик матур, бик күркәм исәнләштек. Мин инде озак ачу тота торган кеше түгел, миңа калса Айрат әфәнде дә шулайдыр дип уйлыйм, чөнки бик матур гына исәнләште, бик матур гына теген иттек, күрештек дип әйтәсем килә. Бигрәк тә инде ураза айларында хәзер кешеләргә начар ният белән карап, начар уйда йөрү бигрәк тә ул яхшы әйберләрдән түгел. Шуңа күрә без бик матур аралашып, бик матур гына хәзер мөнәсәбәттәбез. Әлбәттә, мин инде хатын-кыз буларак бигрәк тә минем нинди икәнне инде минем тамашачылар белеп торалар, кызурак канлы икәнне моментында шундук әйтә торган кеше буларак. Әмма ләкин мин озак ачу тотып йөрмим. Кызып китеп, тизрәк социаль челтәрләргә шул кызулыгыңны чәчеп сала идең. Әллә хәзерме бармы ничектер аерма? Син тынычлана төшәсеңме соң еллар барган саен алайда, Гөлназ? Әз генә бар инде ул теге тынычлануда. Кайвакыт, гомумән алганда ошамаган әйберне әйтәм инде. Менә ул ягым начаррактыр инде миңа калса, чөнки барыбер дә мин инде әни буларак хәзер әзрәк акыллырак та булырга тиешмендер. Әмма дә ләкин менә ничек бар шулаймы, мин инде ясалма була алмыйм берничек тә. Һәм инде менә үземнең тамашачылар әзме күпме барыбер дә шундый булганым өчен яраталар. Менә шулайрак. Гаиләдә Вилли белән ничегрәк син алайса, Гөлназ? Гаиләдә мин гомумән икенче төрле кеше. Вилли инде ул безнең шундый усал, үзенчә бик усал. Менә аны инде мин менә шулай итеп кенә юхайлап кына торырга тырышам. Менә ул инде
Диндә булгач, уразалар тоткач, миндә аның группа поддержкасы дип әйтәсем килә. Аның янында ашамаска да тырышам. Теге бик матур гына ниятләр эшләргә уйларга тырышам. Гаиләдә инде мин вообще гомумән икенче төрле кешемен. Гел ир менә шулайрак. Ул инде бәлки кайсыдыр кешегә теге ни дип теге тоелыр. Нәрсә инде бу алдап тора дип. Әмма ләкин буны үземнең дусларым, якыннарым, командам аны белеп тора, күреп тора. Виллига минем мөнәсәбәт шундый Аллага караган кебек карыйм мин аңа. Синең бар имы хыялың менә үзеңнең катнашырга шушында? Я булмаса берәр җырчының чыгышларын син сагынып көтеп алайыңмы бу проектны? Бар иде, мин үзем бик шулай теләп әйтәм, кайчан шул элек бит инде пирамидада үтә иде Казанда. Кайчан шул пирамидада чыгыш ясармын икән татар җырында дигән уйлар еш керә иде. Менә Алланың амин дигәнә туры килде. Ниһаять без монда. Син монда булырга тиешсең, Гөлназ. Синең кебек җырчылар мондый проектларны үстерергә һәм күтәрергә генә тиешләр. Рәхмәт сиңа булганың өчен. Яратабыз сине. Бара кышлар кайткан, тибрәләләр бизәп гөлестен. Синдә минем гомерем. Татар җыры фестиваленең сәхнәсендә лиңа гына чыгышларның Фазлыевлар гаиләсе бүләк итте. Беренчедән без сезне котлыйбыз. Хәерле кичләр, кәефләр ничек? Рәхмәт, бик зур әйбәт, Аллага шөкер. Бик яхшы, Аллага шөкер. Аяклар калтырап торды. Докунану хисләренәме? Бу бит инде сезнең чираттагы чыгышыгыз, масштаблы шундый проектта. Беренчеләрендә түгел, әмма ләкин докунану һәрвакыт артканнан артамы ничек? Бар инде ул ничек ул, теге шундый ел ачышы, ел җыры дип әйтәсем килә. Ел фестивале, татар җыры, бу инде бренд. Шуңа күрә монда чыгыш ясау үзе бер җаваплылык. Һәрбер артист минемчә каушыйдыр дип уйлыйм чыкканчы. Уйлап бетерәсең, ничек булыр икән, булай булыр микән, тегеләй булыр микән, онытмасым микән сүзләрен дип. Шуңа күрә. 5000 тамашачы бит әле залда нинди. Беренче тапкыр нинди җыр белән чыккан идегез сез бу фестивальгә? Хәтерегездәме? Гәрченем Гөлкәем җыры иде. Рәсми 2013 елда. 2013 ел. Һәм ел саен сез катнашып киләсез. Диярлек. Ел саен түгел, Азат сольный катнашты. Менә быел дуэтны да чакырдылар һәм Азатның сольный җырын сайлап алдылар. Кеше җыр Азат әйе, без аны ул җырны бик яратабыз. Татар үзебезнең Уфа сәхнәләрендә дә ул җырны синең сольный концертына көтеп алабыз. Хәзер ничек Акыш образында әзерләндек Азат белән икәүләп шаган мәзрәк кенә. Шагансыз, субханалла. Кышлар. Аккышлар темасына матур җыр Раил Мөтбаевның шулай ук иҗат җимеше бит инде лаймы. Аккышлар, сез гаиләдә ниндирәк аккышларсың? Һаман да сорыйсы килә әле. Барып бит үзгәрешләр булып тора инде. Акта булып алабыз, каралып талабыз. Нормальный гаилә дип әйтәсем килә. Бизнесында бара кирәк. Балалар да ничек бит әле үсә, бит сезнең бит соклангыч гаилә. Йорт хуҗалык эшләрендә дә әле йортны төзеп бетәсезме гомумән? Алла берсе күп калмады. Инде тиздән үз йортыбызда яшәп тора башларбыз дип уйлыйбыз. Алла берсе бик көтәбез. Алсу син арып китмисеңме гомумән? Армыйм, әгәр дә яраткан эш була икән, армыйсың, мин бер дә армыйм. Миңа шулай гел сорап бирәләр, Алсу син армыйсыңмы диләр. Ничек яраткан эшеңнән арыга була. Иҗат та минем яраткан эшем. Син анда бер төрле бизнеста да син аны яратып башкарасың, анда арып булмый. Яратмаган эштә генә арасыңдыр. Аналла, машалла, мин синең гомумән өлгерлегеңә шаккатам. Әлбәттә Азатка да инде. Мәдәләкин бит әле хатын-кыз, аңа бит әле гаилә җылысында, барсында әйдә барага кирәк. Канәгатьсеңме син алсудан бүгенге көндә? Аллага шөкер, теге бергә эшлибез, бергә итәбез, бергә кайтабыз, бергә китәбез. Бергә балаларны карыйбыз дигәндә мин инде күбрәк чыгып китәргә мөмкинмен. Шуңа күрә исән-сау бит барыбыз да, балалар да, үзебез дә бар әйберебез дә бар. Шуңа күрә дөрес юлдан барабыз дигән сүз дип уйлыйм. Син минем ягыма карамыйсың да, син минем турыда уйламыйсың да. Карама, уйлама, эндәшмә аклыйма, син генә минем уемда. Татар җыры фестиваленең бәйрәм тамашасы кызганнан-кыза бара. Данир Исламбай улы Сабиров әле үзенең чыгышын шулай дәррәү бүләк итте. Котлыйбыз сезне, Данир. Тәүге статуэткагыз белән дип әйтәм. Тәүге түгел, тәүге беренче тапкыр була. Ә сезнең икенче тапкыр бүген. Шираттагы. Шираттагы. Әйе. Шулай буламысың инде. Санаган юк бит кудагый, санаган юк. Менә биргән сайын алам, бирмәсәләр кайтам да китәм.
Әле татар жыры шулай Уфада уздырылганда, мине дә кешегә саный башладылар, бере башладылар, чакыра башладылар бу проектка дигән идегез. Димәк бит инде алга китеш бар, үсеш бар, Данир. Аллаһка шөкер, үзбәк башым белән татар җырына чакыралар, шун бәхет, малай, бәхет. Сезнең белән сөйләшеп киләсез шулардан тасын. Рәхәт кеше инде, Данир. Чынлап та, менә шушы үзегезнең чынлап та җиңел холыклы булуыгыз, әйме, юмор хисе булуыгыз, тормышта сезгә яшәү рәхәт тирәме, җиңел биреләдер, Данир. Рәхәт. Гел җиңел дип тә әйтә алмыйм, авыр дип тә әйтә алмыйм. Но барыбер менә юморсыз яши алмыйм мин. Мин кайгырганда да юморит итеп кайгырам. Шундыйрак кеше инде менә. Шулай яшәмәсәң бу тормышта чынлап та авыр булыр яшәеш. Бүгенге татар җырына сезнең менә бәягез. Бәяне аны мин бирергә тиеш түгел инде, тамашачы бирергә тиеш. Дөресен әйткәндә әле үземнең мирный бистәсендә концертым булып, әле килдем генә мин. Чөнки бу бит инде үзегез беләсез, күчерелде, шул сәбәпле инде менә шулайрак булды. Бәлкем мин иртәрәк чыгыш ясарга тиеш идем. Хыялым бар, икенче бүлектә азактарак зур артистлар сыман чыгыш ясарга. Аллаһ Тәгалә иште. Менә шулай булды. Нишәрләр әйтмешли. Сез канәгать инде, үзегезнең дә концертыгыз булды һәм шундый масштаблы проектта да чыгыш ясап өлгердегез. Әйе, Аллаһка шөкер. Тамашачы да җылы кабул итте. Монда бит әле теген ирек тамашачы килә теге. Без кемдә, син кем дия торган. Зауыклы. Зауыклы, затлы. Ну мин әйттем аларга. Кул чабыгыз яп-ялан аяк әзрәк булса да дигәч, чаптылар. Рәхмәт, сезгә чабырга тиешләр, сезне күрү белән чаба башларга тиешләр. Данир Сабиров булды сезнең каршыгызда, дуслар. Данир, котлыйбыз сине тагын бер тапкыр бәйрәм. Рәхмәт, бик зур Роза. Хөрмәтле тамашачылар, Татар җыры фестиваленең юбилей тантанасы гөрләп дәвам итә. Иркә шулай ук матур дип чыгышын бүләк итте тамашачыларга һәм әйтеп китәргә кирәк. Иркә, син шулай Татар җыры фестиваленә бик рәхмәтлесеңдер, чөнки ул сине ачкан, ниндер сине ачырга артист буларак тамашачылар белән якынайтырга үз өлешен керткән фестивальләрнең берсе. Шулаймы? Әйе, основной фестивальләрнең берсе, һәм инде ел сайын мине чакыралар. 15нче алтын барысына бүгенге көндә мин алдым һәм инде бик горурланам. Рәхмәт оештыручыларга, искиткеч сәхнә, искиткеч тамашачы, бик профессиональ кешеләр инде монда эшләр, молодцы. Киләчәктә аларга уңышлар телим һәм инде рәхмәтләрен әйтәм. Бармы аерма елдан ел менә юбилей тантанасы буларак бу ел менә сиңа бар нәрсәседер беләндер аерылдымы күңелең өчен бүгенге фестиваль? Минем алдысым килми, Роза, чөнки мин безгә гримерканы ераграк бирделәр. Шуңа күрә мин татар җырын карап бармам, тик сәхнә, бизәлешләр, утлар әлбәттә инде искиткеч һәм мин бик горурлык белән шулай итеп җырладым. Искиткеч, бик матур. Сезгә рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Журналист буларак да сиңа рәхмәтне әйтәсем килә. Ел сайын миңа тозсыз сораулар бирәләр. Кем сезнең белән исәнләшә, кемнәр исәнләшми. Быелгы татар җырына да килеп җиттеләр һәм инде шундый сораулар бирәләр. Рәхмәт, менә шундый профессиональ журналистлар күбрәк булсын. Әйдәгез, сез үршергә тиеш һәм инде бер-берегезне үстерү өстендә эшләргә тиеш һәм инде кайберләргә үрнәк булырга тиешсез. Менә шуны әйтеп үтим әле. Рәхмәт бик зур сезгә. Ağır şakta kilem gölü karşına Enkey karıysıman yılmayın Татар җыры фестивалендә бердән-бер 3 җырны җырлаган җырчыбыз, безнең яраткан җырчыбыз Вадим Захаров. Хәерле кичләр, Вадим. Хәерле кич, Роза. Бәйрәм белән сезне бүген һәрбер җырчының күңелендә шундый зур тантаналы бәйрәм. Сезне тәүге статуэткагыз белән дә котлыйбыз. Вадим, ничәнче чыгыш ясагыз, гомумән ничәнче тапкыр чыгыш ясагыз бу фестивальдә? Мин беренче генә шул. Шуңа сезгә 3 җыр бирделәр, бүген җырларга мөмкинчелек. Компенсация булсын дигәннәрдән. Сез инде мөхит менә тойдыгыз, күңелегездә тамашачыларның энергетикасы шушы масштаблы проектның сез күрдегезме, сизегезме бүген ниндер үзенчәлекле булуын? Инде әлбәттә нитә дулкынлану булды. Причем бик каты дулкынлану булды дип уйлыйм үземне. Җиңәргә тырыштым инде. Но Без сизелмәде ул. Үземнең концертны сиздермәскә генә тырышасың инде.
Үземнең концертына чыгып кую жеңелрәк, мондый масштаблы җаваплылыкта күбрәк шикелле ничектер. Шул теге концерт ахырында да җырлагач. Ахырында чынлап та җаваплылык орткан кебек иң текә җырчыларны бит инде гадәттә концерт азагында җырлаталар. Ярый, без Вадим сезне котлыйбыз, киләчәктә дә чыгышларыгыз күп булсын. Һәм бу проектта дулкынланып чыгыш ясау авыррак булса да, ул сезнең иҗатыгызга зур өлеш һәм үсеш керткән булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт оештыручыларга, тамашачыларга. Шулай яратканнары өчен. Хөрмәтле дуслар, Туган тел телеканалында сер дип тапшыруын сезгә тәкъдим итәбез. Татар җыры фестивале юбилей тантанасы һәм инде безнең күпләрегез яратып өлгергән дуэт Марат Яруллин, Эльмира Нагимова, котлыйбыз сезне тәүге статуэткаларыбыз белән. Хәлләр ничек, кәефләр ничек? Аллага шөкер, барысы да әйбәт. Менә бүген бик матур бәйрәм. Бик шулай ук язның иң матур бәйрәменә туры килде татар җыры юбилей. Татар җырының юбилее. Шуңа күрә кәефләр әйбәт, җырлап чыктык. Тамашачы ут, барысы да шәп, Аллага шөкер. Марат, синең белән сөйләшә башларга, синең белән сөйләшә бетерәсе килә. Бу образыңда гомумән сине халык яхшы кабул иттеме? Тәнкыйтьләр бармы? Монда балдакларың да бигрәк әле үзенчәлекле. Белмим, кул шаптылар инде. Миңа үземә ошый, иң мөһиме. Ансы бүтәннәренә инде үзләре карасыннар. Кемнәр кабул итә, кемдер кабул итмәй, бит доллар түгел. Шулай бит. Аны сез Эльмирадан сорагыз, әйме? Эльмира, сезгә ошыймы Маратның яңа образы? Аны һәрбер образы ошый миңа. Тагын кайсы яклары ошый? Мин даже хәтта үземдә шулай киенә башладым көндәлек тормышта, ан кебек. Ул бик уңайлы киенә ул, кстати. Уңайлы киемнәр. Бит Мәскәү якларына, алар гел уңайлы киенеп яшәде. Не надо. Мин Мәскәүдә просто яшәдем. Так мин авыл җегете. Ну бары шул якларның энергетикасы инде синдә. Авылда 300 кеше яши. Шул Сезнең авылда менә артыгы 300. 300 күп инде ул, мин әле ишетгәч. Ярый, дуэт, Эльмира иҗат иткән дуэт дип аңладым мин. Бу инде безнең икенче дуэтыбыз. Татар җырында номинант булган. Менә безнең карагыз, татар җырында бер дуэт яңгырамый. Минеке яңгырай, мин язган җырларда. Бераз вакытны мин дә аны бит халык белми. Безнең беренчесе соңгы бию дигән җыр яңгырады. Бу юлы инде убимәли икесендә мин яздым. Чынлап та сезнең шундый матур дуслык мәхәббәткә әверелеп бетә алмады бугай, ансы һаман да сер булып кала. Ярый, без сезне тагы да котлыйбыз шушы матур уңышларыгыз белән, әйме? Һәм татар җыры сезнең күңелләрдә менә нинди хисләр белән? Татар җыры дигәч нәрсә күз алдына килә, Эльмира? Татар җыры ностальгия. Мин бит студент вакытларында чыктым сәхнәгә. Һәм инде әлбәттә беренче татар җырын алганда ул минем теге яшь вакытларны яшьдем, чөнки 17 ел сәхнәдә бит. 17 ел да. Шуңа күрә ностальгия ул ниндидер үзенә бер төрле бәйрәм, шундый хисе, шундый дулкынгыч, калтырап чыктым бүген дә. Бүген бөтенесе бик дулкынланалар. Безнең сольный концертта вообще рәхәтләнеп чыгам монда, инде менә дулкынландыра. 5000 тамашачы өченки. 5000 тамашачы. Әле шутламадың ни, Марат? Юк, мин 4000 ярымда, по-моему, тукталдым, мин саный башлаган идем сәхнәдә. Но аннары уже сбился со счета. Чынлап та татар җыры ул электән инде мин әле авылда яшәгән чакта ул фестивальны, ул концертны караган чакта күз алдыма үземдә китерә идем. Мин әйтәм, миндә кайчан булса шундый сәхнәләрдә шул артистлар белән җырлармын дип хисләнеп куя идем. Менә Аллага шөкер, мең рәхмәт. Быел 3нче тапкыры мин шушы зур бәйрәмдә килеп керде, шулай ук прямо 3нче ел сәхнәдә. Татар җыры үзенә күрә ул зур событие. Татар җыры ул иң беренчедән берләштерү, халыкны, якыннарны, татарларны. Шуңа күрә зур рәхмәт тамашачыларыбызга, тугры тамашачыларыбызга зур рәхмәт татар җырына һәм зур рәхмәт оештыручыларга.
Татарстанның атказанган артисты Рифат Зарипов татар җырында шундый үзенең дәртле энергетик белән чыгышын башкарды. Рифат, хәерле кичләр, бәйрәм белән сине. Хәерле кичләр сезгә дә. Бу бит инде һәрбер артистның тормышында зур бәйрәм, зур вакыйга, татар җырында катнашу дәрәҗә бит инде, шулай бит, Рифат. Шулай, бу инде эшләгән эшкә нәтиҗә, шуннан да бер очрашу, бер күрешү тамашачылар белән, монда инде Казаннар гына түгел, монда бик күп читтән килгән безнең татарлар. 5000 тамашачы алар арасында, чынлап та мин белән Башкортстан районнарыннан да монда килүчеләр күп булды. Һәм инде Рифат, гомумән шушы татар җырының беренче кайсы ничәнче елны син беренче тапкыр чыгыш ясадың бу фестивальдә? Хәтереңдәме шул? Хәтердә дип 2017 микән, 18 елны булды микән, ул Пирамида концертлар залында булган иде. Анда иң беренче җыр минем булган иде. Үземнеке бөтенәйгә дигән җыр белән чыгыш ясаган идем. Бусы 5нчесе, 6нчысы миндә төгәл генә әйтә алмыйм. Әле тагын күпләр булсын. 15нчесе, 20нчесе белән куанып шатланырга насыйп булсын сиңа. Уңышлар телибез. Сәламәтлек булсын. Үзегезгә бик зур рәхмәт, уңышлар. Бүген дуслар, шатлыклы вакыйга айлап минем күбәләк кебек очасы килә синең янда. Күбәләкне һаман оныта алмыйсың да? Бу күбәләкне син монда движенияларны дуслар, сертификат тапшыруда сезгә шундый матур яңалык белән бүлешәсем килә. Бүген Татар җыры фестиваленең юбилее. Бүген бит әле Илнат Фархуллин тәүге үзенең статуэткасын алып калмады. Аңа Татарстан Республикасының атказанган исемен тапшырдылар. Котлыйбыз сине, Илнат. Бик зур рәхмәт, Роза. Бик зур рәхмәт. Син шатлык. Алтын барс. Һәм инде бүген Татарстан Республикасының атказанган артисты дигән исемне биргәч, мин тагын да сөендем. Дөрестән дә ул бит һәр артист аңа хыялланып яшәй, өметләнеп яшәй, шуның өчен эшли, шуның өчен тырыша. Бу инде әлбәттә тамашачыларның нәтиҗәсе әйтергә кирәк. Бик зур рәхмәт беренче чиратта тамашачыларга. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка, Мәдәният министрлыгына, әниемә, туганнарыма, якыннарыма, гаиләмә, балаларыма. Шул. Һәм сиңа рәхмәт. Сиңа рәхмәт, бу синең тырышлыгыңның шулай ук нәтиҗәсе. Көн-төн җырлар язып, иҗат итеп, бетмәс-төгәнмәс гастрольләрдә йөрүләрең, юллар үтүләрең. Шулай бит инде, Илнат, үзеңне дә макта. Эштән булса да. Мин яратып үзем мактарга, но әлбәттә бу минем җырларның шулай ук нәтиҗәсе дип беләм. Әгәр дә җырлар булмаса инде халык кабул итә алмаса, киләчәктә дәгән халыкка тамашачыга инде мин күпме дәрәҗәдә сүзне бирәсем килә. Үземнең яңадан яңа җырларны язып, инде тамашачыга тапшырырга әлбәттә. Canım deyip sağınıplar seni süyülerim. Oylap seni adaşıp min günün tünün bilmey yürülerim. Үзебезнең Башкортстанныкы, Башкортстанның халык артисты Татарстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев матур итеп чыгышын бүләк итте безнең тамашачыларга. Беренче Әнвәр абый, котлыйбыз сезне тагы да бер шундый матур бүләгегез белән. Бу бит инде артист тормышында зур вакыйга, татар җырында чыгыш ясау, шулай бит. Юбилей тантанасында бигрәк тә нәрсәсе белән аерылды сезгә бу елгы татар җырындагы чыгыш? Быелгы татар җыры аның һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсебез көтеп алабыз. Ул чөнки безнең бит бу ел буена эшләгәннең нәтиҗәсе, шуңа күрә һәрберсе дулкынландыра, һәрберсен көтеп аласың. Тамашачының эмоциясе, ул ничектер алар миңа һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе якын. Менә әйтәләр, алып барышлар яңа ел алдындагы татар җыры гадәттәгечә декабрь аенда уздырыла иде. Менә ул башка төрле мөхите, җиңелрәк, ничектер хәтерәк иделәр. Алар авыр димиләр әлбәттә. Менә сез сиздегезме шуны? Әллә бу бүген яңа елдан да булайрак 8 март бит ул. Яңа ел ничектер теге бөтен дөнья просто яңа ел. Бу 8 март бу хатын-кызлар бәйрәме. Шуңа күрә ул ничектер монда яшь, бөтен дөнья уяна. Теге сымрысы бөтен ират, шоба тегендә монда наоборот шунда энергетикасы миңа калса көчлерәк. Бик яхшы. Шаба нәрсәләр бүләк итеп өлгердегез үзегезнең хәләл җифетегезгә, Иринага, кызыгызга? Мин быел беренче мәртәбә 10 елга беренче мәртәбә гастрольләрем. Мин 8 мартта бер кочанда шундый концерт куйганым юк. Быел беренче мәртәбә мин үземнең кызларымны өйдә бер үзләрен калдырдым. Шуңа күрә мин аларга букет җибәрдем доставка белән. Аларны шулай гына алдылар, элемтәдә әле алар карап торалар без концертны, тур трансляцияда. Беренче мәртәбә мин аларны бәйрәменнән мәхрүм иттем. Булай мин 8 мартка тигәнем юк бер кочанда. Ул сезнең гүл графигыгызда буш дата булып тора. Берни банкет та юк, концерт та юк. Ну хатын-кыз, потому что хатын-кыз бәйрәм. Татар җыры халыкара фестиваленең 25 яшьлек юбилей тантанасы Казан шәһәрендә, Казан Экспо бинасының Илһам Шакиров концертлар залында
гүрләп, шаулап, югары дәрәҗәдә, әлбәттә, инде һәрбер тамашачының күңеленә ятырлык итеп узып китте, дусларым. Без Туган тел телеканалының сер дип кенә тапшыруы шушы чарада эшләвебезгә шулай ук бик шатбыз. Мин тапшыруның авторы алып баручысы Роза Хайруллина. Сезнең белән киләсе очрашларыма тиклем сау сәламәт булыгыз, минем тамашачыларым. Үзегезне саклагыз, исән, имин булыгыз дип кенә сау булашам.